Ханымнар һәм әфәнделәр, барлык эшләрегезне ташлавыгызны һәм игътибарыгызны сорыйбыз. Көждәр яңа җырын тәкъдим итә. Акылдан язарга әзер булыгыз. Әйе, бу сүз көтелгән җыр түгелдер. Әмма барыбыз да тыңлыйбыз бергә. Әтиләр белән, әниләр белән, әбиләр белән, бабайлар белән, этләр белән, песиләр белән. Каршы алыгыз. Наил Са. Aradım min күп эшләргә, арадым күп йокларга. Рафаэльнең арбасында баслар кылакка баса. Победа 5 минут эчендә тотынам язарга. Мин продюсер, мин хедлайнер, эзлә мине клубларда. Toda, janta, barısı, yarata, jantar, qarata, səhnədən ışqınlar tarata. Minəm başlaysam kilə, kübretlə minəm nigə. Sen minə qarıysan, dərəs oxumıysan, bizdən isimə bizdə dilə. Bizdən isim ol küjdər, jırda güya əkiyyət. Hər biri bizdə sərlər, bizdə jır bilən birləşdirə məxəbət. Senin dostların gül tınlay bizni, senin balaların tınlay bizni. Jidə xərifdə istə qaldarında, həm birgə sikirim biyin.